Qoramalının qoramalайына шона qoramalарга берген идем, qoramaladım икән, qoramalай qoramalamadım икән, qoramalай. Кайда башладык? Исәмсез Gong TV спорт һәм музыка каналын яратып караучы тамашачыларыбыз, сез янәдән бездә кунакта, йолдызлы алачыкта. Һәм инде менә мин дикцион күнегү ясап утырам, чөнки мин әле һаман да ятим, миңа тапшыруга җитдирәк карарга кирәк. Ә бездә кунакта янәдән парлы кунаклар Азамат Гайнанов һәм Марсилия. Шулай дөрес әйтәмме? Марсилия. Шундый бик үзенчәлекле, бик матур исем. Ничек хәлләрегез? Исәмсез тагын бер кат. Рәхим итегез. Менә шулай башлыйк әле. Азамат, сез Башкортстаннан килгән кеше, шулай бит театр училищесында укыдыгызмы? Сез Мизәлә театрында эшләгәнсез әле, белүемчә. Ничегрәк булды бу хәлләр? Ничегрәк шундый театрга барып кирдегез? Бәлки бүтән һөнәрләрегез дә бардыр. Сездән башлыйк әле әңгәмәне. Мин чыгышым белән генә Башкортстаннан, анда туып үскәнмен инде. Бүгенге көндә мин Чал шәһәрендә яшим, 20 елдан артык инде. Театрга килеп эләгү, ул мин инде баштан ук җырлаган кеше, һәм менә шунда эшләгәндә театрның директоры мине үзенә бик каты итеп чакыргачтын. Мин инде театрда да эшләп карарга булдым, анда 5 еллап мин эшләдем. Бу ничәнче еллар инде бу? Бу 93-тән, юк 95-тән алып. Анда да җырлы образлар башкара идегезме? Юк, җырлы образлар миңа туры килмәде. Характерный образлар күбрәк эләккәндер. Комедияда мин уйнадым, Җәмиләнең җенләнүе дигән комедияда. Аннан соң балалар спектаклендә мин уйнадым и Мольерда уйнадым мин. Мольерда да уйнагыз хәтта. Әле хәтта мин дә Мольерда уйнамагам. Мольер бик хоп, бик шәп булган бу. Марсилия, сезнең иҗат юлларыгыз каян башланып китте? Сез кайсы яклардан? Мин тумышым белән Пермь өлкәсе Александрович шәһәрендә туганмын. Инде шулай язмыш шулай кушкан. Мин Күкмара районы Кәркәвеш авылында әбием кулында тәрбияләнеп үстем. Минем әнием рус милләтеннән, әтием татар. Мин әбием кулында тәрбияләнеп үсүем Шыраклы түгел, мин рус телендә түгел, татар җырлары тыңлап үстем, татар радиосыннан, үзебезнең Илһам абыйларны, Әлфия апаларны тыңлап үстем. Шуңа инде мин саф татарча сөйләшәм һәм татар кызы булырга насыйп булган миңа. Татар телендә бик матур сөйләшәсез, чынлап та инде татар телендә әтигез татар булган, әнигез рус булган, шулай да сез татар телендә бик матур сөйләсәсез. Бу сирәк була торган хәл, чыннан да инде әби бик тәэсир ясаган сезгә. Тәрбиясе татар мәктәбендә укыган, татар авылында үсеш кая барасың? Сөйләшергә туры килде инде. Татарча. Ярый. Сез инде Татарстанда гына түгел, сез танылган артистлар чит илләрдә дә чыгыш ясыйсыз икән, кайсы якларда булганыгыз бар, әйтеп китегез әле. Миндә язылган шулай да. Шулаймы? Без инде күп кенә җирләрдә булдык, аны Марсилия төгеләрәк аңлатып үтер. Кайда гына булмадык. Инде менә ничәнче еллардан түгел генә дә хәтерләмим. Бер 7-8 ел без чыгып йөри башладык Сибир якларына. Бу безнең Красноярскидан башлыйдырык, Омский, Томский, бик күп шәһәрләрдә 20ләп шәһәр бар. Булар бик якын әле моңа Красноярский. Саха-Якутия, Владивосток, Камчатка, Иркутский, Норильскига чыгай дигән. Сахалиннарга хәлик бар. Сахалинда да булды. Анда менә минем бик исемдә калды шул Сахалиндагы концерт. Анда тамашачы күпчем башкача. И ул якларга артистлар бәлкем бик ул вакытларда димәсәң бик барып та җитмәгәндер. Без инде батыр йөрәкле булгач, анда да барып җиттек. Шыгырым тулы зал искиткеч. Сез икегез генә йөридегезме, әллә бер төркем дә бар идеме инде? Төркем. Безнең администраторыбыз бар иде, Ришат Юсупов дигән кеше. Ул безгә юлны улашты, ул күрсәтте беренче. Инде аннары соң без үзебез генә дә чыгып йөри башладык име. Менә Киргизия ягында булдык без. Ул вакытта ул минем 2003 еллар булды микән ул. 2005 микән, анда сугыш барадыр әле без кергәндә. Башланган вакытта Без Каракыл шәһәрендә булдык Киргизиядә. Ул менә әле хәзер исемә төште, анда бер дә татар концертлары килмәгән. Иң беренче андагы яшәүче татарларга без концертны без куйдык.
Қазақстанда инде күп кенә шәһәрдән, почти барлык шәһәрендә дә булып чыкты. Субханалла, бик сезнең иҗатыгыз бик киң таралган икән инде Сахалиннарда, Казакъстанда. Күрмәгәннәр калмады инде. Күрдек, безнең театрда шундый артистлар бар. Күрдек, без күргәнне душманга күрсәтмәсен. Тән шантауларын аркылыга буйга йөреп чыктык без. Шулай. Әйдәгез, беренче клипны карап үтик. Мин бәхетле. Син янымда булганда, мин бәхетле сине сөеп торганда, үтелеп сарым синнән, бәхетсез итә күрмә, диңгезләрдән алып, утларга сала күрмә. Үтелеп сарым синнән, бәхетсез итә күрмә, диңгезләрдән алып, утларга сала күрмә. Мин бәхетле син янымда, гел елмаеп торганда, мин бәхетле сине күреп торганда, үтенеп сарым синнән, бәхетсез итә күрмә, диңгезләрдән алып, утларга сала күрмә. Үтенеп сарым синнән, бәхетсез итә күрмә, диңгезләрдән алып, утларга сала күрмә. Мин бәхетле сине көндә күрә алганым өчен, мин бәхетле синең турда уйлый алганым өчен. Үтелеп сарым синнән, бәхетсез итә күрмә, диңгезләрдән алып, утларга сала күрмә. Үтелеп сарым синнән, бәхетсез итә күрмә, диңгезләрдән алып, утларга сала күрмә. Диңгезләрдән алып, утларга сала күрмә. Без янәдән Йолдыз Алашыкта яңа гына Мин бәхетле дигән клипны карадык. Чыннан да шундый матур кызлар биеп җиргәндә бәхетле булырсың да, бик матур клип килеп чыккан. Афәрин. Менә клипны карап үткәч сезнең белән стиль турында сөйләшәсе килеп китте әле. Сезнең һәрбер образ уйланган, хәтта киемнәре үзегезгә дә үзегезгә тигәргә туры килә дип ишеткәнем бар, тигәсез икән дип. Бүгенге модага карата киенәсезме, әллә үзегезнең күңелегез теләгәнчә киенәсезме? Ничегрәк хәл ителә бу эш? Менә мин үземә килгәндә инде мода артыннан куалап йөрмим. Менә үзем ничек күрәм, үземә ничек ошый. Менә булган әйберне дә ул бит карыйсың. Менә пиджак, например, ошый сиңа. Аңа нәрсәдер җитеп бетми.
Но шулай булса да мин аны сатып алам да үземчә мин аны эшләп үзгәртеп бетерәм. Димәк, шулай үзегез сәләт бар инде костюмнар тегәргә, ясарга әзрәк теге өстәргә берәр нәрсә. Бүген дә бик матур шундый менә шундай кулъяулык куйгансыз, бик шундай элегантно дип әйтергә кирәк. Афәрин, артист сынята сәхнәдә нәрсәсе беләндер аерылып Аерылырга тиеш. Шулай. Марсилия, сезнең менә костюмнарга ничегрәк карашыгыз? Мин алай текмим, минем сәдәптәгә Миңа торганда Азамат тегеп бир. минем андый талантым юк. Мин инде художник дизайнер белән эшлим. Ирина Викторовна безнең Шаллыда бик бөтен бик күп артистлар анда костюмнар тектерәләр. Шунда барып, мин үз фикерем әйтәм, ул үзенекен куша шулай иттереп костюм барлыкка килә. Костюмнарны җырына карап инде, нинди җыр, нинди мероприятие, шуңа карап эшлибез. Әбиләр, бабайлар булган җирдә кыска күлмәктән чыгып булмый, анда инде халыкчанрак. Әбиләр, кара тагын шәрә чыккан инде бу. Шулай бит инде. Образны җырларга карап һәм нинди мероприятие карап сөйлим. Әлбәттә, бик яхшы, бик яхшы. Азамат, менә сезне шулай дип ишетелде дип әйтергә кирәк. Валерий Леонтьев белән дә чагыштыргалыйлар икән кайчагында. Шешнең күдрә вакытында булар. Шулай бит. Менә әлбәттә һәр артистның үзенең стиле була. Еш алыштырасызмы үзегезнең тышкы кыяфәтегезне, имиджыгызны дип әйтергә кирәк инде. Үзгәрүдән курыкмый торган егет. Миңа инде ул читтән ниндидер ошамаган сүзләр булса, аңа мин игътибар итмим. Чөнки бәлки әле менә булай икән дип башка кешеләр дә үзгәрергә может. Леонтьевка ошаган дигәннән миңа алай бик сирәк әйтүче генә булды. Әйткәннәр инде, без диделәбез. Күбрәк беләсеңме, Артем, миңа Юдашкинга ошаган диде. Миндән дә сорыйлар, сез беләсезме кемгә ошаган? Мин әйтәм, юк, белмим. Сез Юдашкинга ошаган копия диләр. Шулаймы? Булай үзем ошашып күрмим. Бу менә яхшымы бу чагыштыру яки юкмы? Сезгә ошыймы бу әйбер? Мин моңа Ниндидер зур артистка сезне шаталар икән инде теге Россия күләмендә, дөнья күләмендә. Мин гомумән тормышта минем нәрсәмдер кимдикенә ошаганны бик инә битермим. Шуңа аңа инде мин карашым ничектер мимолетны гына дип әйтим инде. Горурланып йөрмим инде. Әлбәттә, шулай. Менә безнең театр дөньясында кайчагында бик еш чагыштыралар. Менә бүген син шулай уйнадың, булай син моңа ошатып уйнадың дип. Бу чыннан да әзрәк теге күңелне син бит инде үзенчәлек итеп уйнарга тырышасың, әзрәк күңелне тырный торган әйбер. Ул бит Артем уйнау ягыннан, тышкы кыяфәт белән. Шулай. Барыбер күңелгә тия. Менә имиджларга, киемнәргә, костюмнарга акча күп китәме? Менә шул сорау бурышы яле. Әгәр дә син аны сыйфатлы эшлисең килә икән, әлбәттә акча күп китә. Менә Азамат ул үзе ничектер теккәли, мин инде сәдәп төшсә дә җигрәм ательегә. Нәрсәгә җигрәсез? Ана Азамат тагына бирә. Без ярак торабыз. Андый вакытларда булганы бар гастрольдә. Андый шаһарларда Кайчагында костюмнар теге замоклар чыгып китә, ватылып, булавка белән генә эләктереп куя торган. Төрле вакыт була. Шуннан да инде ул сыйфатлы нәрсәңдер кешелекеннән аерым булсын дисәң, инде ул акчасын да жәлләмисең, чөнки инде ул кеше алдына чыгасың, кешегә күренәсең. Әле бит сәхнәгә чыккач, иң беренче тамашачы ул синең җырлаганыңны тыңлаганчы, ул синең тышкы кыяфәтеңә игътибар итә. Иң беренче теге встречает по одежке диләр бит инде. Менә киләсе сорауда шуңа бәйлегәле хәзерге татар эстрадасындагы җырчыларның киенүләрен, аларның имиджларын, киемнәрен сәхнәгә ничек чыгаларына тәнкыйтьләр идегезме, әллә хуплар идегезме? Мин алай Кайберәүләр мәсәлән футболкадан килеп җырлыйлар, кайберәүләр инде чынлап та ниндидер костюм, образный костюм ясыйлар. Әгәр дә мин алай бер җырчыны тәнкыйтьләп әйтәсем килми, әгәр дә аның җырына, җырлаган җырына, стиленә ул килешә икән футболка, ник аны кимәскә? Аны битерләндереп тә киргә була. Ул мода стиль ягына килгәндә, нәрсә әйтәсем килә, менә концерт киемнәреннән иратларга киемне сайлау булай да бик авыр. Кайбер концертларга киләсең, анда синеке кебек бер 3-4 костюм булырга может бер концертта. Зәңгәр костюм. Анасы костюмнарның да или төсе генә аерыла. Шулай инде. Ул шул бер костюм. Егетләргә әзрәк авыррак инде чынлап та. Нәрсә киябез? Күлмәктә, костюм инде. Мин шулай уйлыйм, әгәр дә синең җырыңа
жырлаган жырының стиліне туры келердей киім киді екен. Нәрсе кісі... Шәрә шығып жырласаң да була. Әйе. Әгер дә жырың сенің шылтырдарақ. Шылтырдарақ екен. Шәрә шығып жырла. Анасы үзенә килешә икән. Менә шул нәрсәлегенә аңлап бетерә алмыйм мин. Бәлки минем сүздән соң кайбер җырчылар ничектер миңа кырын карарлар. Клипларны бит инде карыйбыз. Күрәбез. Кем инде иртәнге Кыяш чыкканда, яисә кыяш батканда, арыш басу арасында, яисә вечерний күлмәктән ират булса инде ул тройкадан шундый стильный галстуклар тагып минемчә беркем дә йөрмәй. Минемчә дә шулай. Һәркем бәлки йөриләрдер идән киштән киенеп куялар. Киштән кайтып җитә алмаганнар. Бәлки басу аркылы. Инде Азаматның җырлаганын күрдек. Марселинең дә тавышын тыңлап карыйсы килә. Клип Кил яныма. Yıldızlarga menip qarıma, elle koyda yürmek il yanıma. Yağmur tamşıları bulup dam, hayalımda yırtken asıl yarım. Min izlep seni yarattım, elle koyda yürmek il yanıma. Yağmur tamşıları bulup dam, hayalımda yırtken asıl yarım. Min izlep seni yarattım. Senin izlerinde vardır mine, günde yeri turgan yolunda. Min tanırman seni kullarından, bәхеткәем синең қолыңда. Әллә кайда йөрмәк кил яныма, яңгыр тамчылары булып там, хыялымда йөрткән асыл ярым. Мин үзелеп сине яратам, әллә кайда йөрмәк кил яныма, яңгыр тамчылары булып там, хыялымда йөрткән асыл yarım. Min izlep seni yarattım. Җитәкләшеп, тормыш юлын бергә үтәрбез. Икебезнең гомер йомгаклары ахыргача бергә сүтәрбез. Әллә кайда йөрмәк кил яныма, яңгыр тамчылары булып там, хыялымда йөрткән асыл ярым. Мин үзелеп сине яратам, әллә кайда йөрмәк кил яныма, яңгыр тамчылары булып там, хыялымда йөрткән асыл ярым. Мин үзелеп сине яратам, хыялымда йөрткән асыл ярым. Мин үзелеп сине яратам. Бик матур клип килеп чыккан. Мин сезне котлыйм. Шундый үзенчәлекле әйберләрне югатып йөрсәгез, чыннан да парлашып китергә мөмкинсез.
Шындап та. Біздің енді шындай білет сұраулар рубрикасы бар. Мен сізге тез генә сұраулар берешекмін. Сіз шул сұрауларға 3 секунд ішінде 4 тез бұрға тиеш жауап беруге тиешсіз. Егер де дұрыс жауап бермесеңіз, 1-2 костюмыңызны шушы студияда қалдырға туры келешек, чөнки мен күн сайын костюмнар ала алмаймын. Сізге көп керек инде. Шаярам әлбәттә, жазасы дип әйтергә кирәк инде шундый, бер тиз әйткечне кабатларга тиеш булачаксыз. Мен аны сезгә кабатлап күрсәтермен. Киттек, әзермесез? Әзер. Сұраулар инде әлегенә караган клипка карата. Клип башында Азамат нинди кулына сөялеп утыра? Сол. Дөрес. Азаматның розасы нинди төстә? Кызыл. Yok, ak. Ярый, бу ялгыш, ләкин Азамат дөрес әйтте, ак дөрес. Өченче сорау. Атыңышта атынган кызның баш киеме нинди төстә? Коричневый. Yok, bir ялгышы бар. Урамдагы өлкән парны кайсы агачка терәлеп күзәтәсез? Нинди агачка дисәк тә була инде. Нинди агач ул? Клен. Yok, икенче ялгышы бар. Ул Кайын агачы иде, ул кайын агач тагын бер сорау. Марселия, нинди төстәге муенса карый? Яшел. Бирюзовый. Дөрес. Монда ак һәм яшел дип әйтелгән иде. Сәхнәдәге образда сезнең бик матур алкаларыгызның кашлары нинди төстә? Бирюзовыйдыр инде. Не серебро? Монда бит 2 җирдә. Серебро. Ак һәм шә. Мәхә. Шәмәхә ярар. Мин аны хәтерләмим. Мәсәлән, ярдәм итим. Азамат онытылган перчатканы кайсы кулы белән ала? Сол кул белән. Дөрес, сол кулы белән. Марселия онытылган телефонны кайсы кулы белән ала? Уң кул беләндер. Дөрес, уң кулы белән. Афәрин. Дөрес, менә 8 сорауның 6-сына дөрес җавап бирдегез. Шулай да 2-сенә дөрес җавап бирмәдегез һәм сезгә шушы тиз әйткеч 2 җаза. Юк, бер җаза дип әйтсәк тә була инде. Ул узын тиз әйткеч, шуны кабатларга кирәк. Тиз әйткеч мондый. Карамаланы Мин дә әйтәлмим хәтта ки. Карамалайына чана карамаларга биргән идем. Карамаладым икән, карамаламадым икән карамалай. Карамаласа карап кайт, карамаламаса алып кайт, үзем карамалармын. Киттек. Карамалайына чана Карамаларга биргән идем. Карамалай алып кайттым икән. Карамалай алып кайтмадым икән. Теге карамалайны. Ярар, барып чыкмады ул шулай да. Истә калдырып булмый. Ярый, дәвам итәбез тапшырыгызны. Марселия, сезнең социаль төркемдә бик күп шундый мотивацион язмалар урнаштырылган. Тормышта нинди принциплар белән яшисез? Нинди кыйммәтләрне үстен күрәсез? Принцип кыйммәт инде ул әлбәттә сәламәтлек. Үземнең, балаларымның, дусларымның, якыннарымның иң беренче сәламәтлеге, аларның борчусыз шат елмаеп йөрүләре. Шуларны күрсәм, минем кайф күтәрелә. Мин көннең дә менә шундый кояшлы булуын яратам. Теге моңсу яңгырлы көннәрне бик яратып бетермим. Икешедә дә шул сыйфатларны ачыклык, елмаеп йөрү, бәхетле булу, кешенең бәхетле булуын күрү минем өчен миңа рәхәт. Менә якын кешеләрегез, балаларыгыз дип сөйләп киттегез, алар турында ачыграк сөйләсәгез тагын да. Мин 2 малай үстердем. Үсеп җиттеләр инде. Хәзер мин үзем генә. Менә иҗади эш бик күп вакытны ала бит, шулай бит. Инде җырларны өйләнергә кирәк, аранжировка язарга кирәк, концертларга, гастрольләргә, билетларны шитерергә кирәк. Иҗади кеше яраткан эшне һәм шәхси тормышны бер тигез алып бара ала микән? Ничек дип уйлыйсыз? Бер тигез булмаса да, яки нәрсә беләндер дә булса инде, әгәр дә инде тормыштагы үзеңнең булган эшләреңә вакытны күбрәк бирсәң, ул иҗат тормышы аксабрак бара. Менә. Әгәр дә инде аны икенче ягда бар, гел иҗатка гына бирелеп бетсәң, тормыш ягың арттарак та кала. Шуңа күрә минемчә ул где-то 60-ка 40%. 60-ка иҗат,
Әйе, 40 40 инде шәхси тормыш. тормышка. Сезнең тормышта икегезнекендә дә шулаймы менә бу проблема, шулай шишеләме? Ничек уйлыйсыз? Иҗади костюмнар тиктерергә, аранжировкалар эшләтергә бу бик күп чыгымнар сорый бүгенге көндә ул әйберләр. Әлбәттә, бу концертлар куеп кына без шул дәрәҗәдә күп концертлар бирмибез. Себер якларына да инде 3-4 ел чыккан юк. Шуңа күрә акча эшләр өчен минем үземнең кичкенә генә бизнесым бар. Ул турыда инде мин төп әйтеп тормыйм. Әлбәттә, инде ул костюмнар тиктерергә китә. Шуңа күрә 50 на 50 була инде. Сезнеке 50-га 50, Минеке 60-ка 40. 60-ка, сезнеке 60-ка 40. Чөнки минем бизнесым юк. Бизнес булмаганга. Азаматның тагын бер чыгышын карап китәбез. Бәхетле бул. Бәхетле бул, мәхәббәт аланында, бер элекке шишкандырма, бәхетең кулларыңда, яшә бәгърем гомрең буя, яратып яратылып, мәхәббәтнең кочагында, сөелеп сөендереп. Бирешми кайгы моңга, бәхетле бул, мәхәббәт аланында, бәхетле бул, йөргән юлларыңда, күз алдымнан китми шул синең йөзең. Бәхетле бул, бәхетләрең мәңгелек чишмә булсын, шул чишмәдә мәхәббәтең мөлдерәп тулып торсын. Бәхетле бул, мәхәббәт аланында, яшьлегеңнең яшел тавы, шау чәчәкле чагында. Бирешми кайгы моңга, бәхетле бул, мәхәббәт аланында, бәхетле бул, йөргән юлларыңда, күз алдымнан китми шул синең йөзең. Мәхәббәт аланында, бәхетле бул, йөргән юлларыңда, күз алдымнан китми шул синең йөзең, китми шул синең йөзең. Тапшыруыбызны дәвам итәбез, хөрмәтле тамашачылар. Һәм дә инде сорау сезгә, Азамат. Тыйнак булганга исемегезне бик танытмагансыз. Бүгенге көндә эстрадага эпатаж белән керү уңайлырак һәм кирәгрәк микән? Әллә инде әзрәк тыйнаграк булырга кирәк микән? Гомумән татар сәхнәсенә ул таләп итәме менә шундый эпатажлыкны, ничектер яңгырап керүне, ниндидер яңалык алып керүне?
Яки шундый тыйнак кына булып әкрен генә. Элегрәк инде ул бик тыйнаклык өстенлек аладыр дип әйтсәк тә була инде. Хәзерге заманга карасак инде бигрәк тә менә сез әйтмешле эпатаж булып килеп керү кирәктер әлбәттә. Но мин үзем электән үк инде әллә ни бик сикеренеп йөрмәдем. Тыйнак кына, әкрен генә шулай үрмәләдем. Үзгәрергә теләмисез әле. Үзгәрергә теләмисез. Үзгәргә инде хәзер нәрсә эшлим инде мин? Шулай да үзгәрә бер кашанда соң түгел. Үзгәрәбез инде әкрен. Ниндидер шундый җырлар, заманага карап. Җырлар әлбәттә үзгәрә. Ну, мин инде электән үк минем үземнең стиль булды. Бәлкем ул шуңа да бик танылып бетмәгәндер. Мин хәзер уйлыйм. Чөнки бик аңлап бетермиләр иде җырларны. Хәзер менә ул Yıllar узгач кына кеше аңлый башлый. Хәзер эстрада шуңа килеп җитте. Хәзер барсы да шундыйрак стильдә җырлый. Элегрәк ничә шулай булмады микән дип үкенәсез. Элегрәк инде. Ну шулай булса да мин күчмәдем. Үз юлым белән, стилем белән бардым. Шулай да менә хәзерге кебек, хәзерге күп артистлар кебек концертлар оештырганда сез менә ут бизәлешләрен еш кулланасыз, яратасыз, шундый утларны сәхнәдә бөтен ялтырап тору теге күп булуларын. Бу ничегрәк электән үк шулай киләме, әллә хәзергә менә үзгәрергә омтылумы бу? Юк, мин әйткәнемчә театр миңа күп әйбер бирде. Театрда эшләгәч инде ул һәрбер концертның, һәрбер чыгышның ул бер генә җыр белән чыксын да аның эштәлеге булырга тиеш. Нәрсәдер син аның белән җиткергә тиеш халыкка. Шуңа күрә мин кулланырга тырышам инде шул эффектлар барсында гади генә булмасын. Шулай нәрсә беләндер инде җәлеп итәргә кирәк тамашачыны. Менә сезнеңчә ничек элеккеге тамашачы әйбәтрәк идеме? Яисә хәзерме менә идеаль тамашачы нинди булырга тиеш? Мин үзгәрде дип әйтәм. Үзгәрде дип әйтәм, чөнки элеккедән хәзергегә аерма бик сизелмәде. Минем өчен. Шулай, сезнең өчен. Электә шулай да, хәзердә шулай да, әйме? Минем өчен шулай. Элегрәк моңлырак җырларны гармонга кушылып җырлаган. Күбрәк яраталар иде. Хәзер гармонга бер-ике җыр тыңларга мөмкиннәр инде. Алар шибен шутлый башлыйлар, аларга шибен шутлый башлыйлар. Шутлый башлыйлар. Әйбәт. Аларга инде күңеллерәк, дәртлерәк җырлар кирәк дип уйлыйм халыкка. Үзгәрде халыкларга. Ул яктан тизәйде халык ниндидер информацияны күбрәк. Информация чынлап та күп. Сез инде сөйләп үттегез, бик күп җирләрдә уртак концертлар куеп йөргәнсез. Менә шул иҗади карашларыгыз туры киләме бер-берегез белән? Яисә кайчагында инде ниндидер конфликтлар, тәнкыйтьләр дә булгалыймы бер-берегезгә? Безнең Алай конфликтка барып җиткән юк. Мин менә үзем эшләргә яратам ни өчен Марселя белән, чөнки ул минем стилемә туры килә. Мин безнең җырларның направлениесе да бер шамарак дип әйтсәм була инде. Үзен ничек уйлый торгандыр. Мин шулай уйлыйм. Мин үземнең янымда менә шундыйрак җырчы күрәм. Хәзер инде ничә ел бергә шулай иҗатташсыз, иҗат итәсез бергә? Бик күп еллар беләм инде, о заматына мин 15 бардыр. 15 ел бергә инде җырлыйсыз. Бергә генә түгел инде, аерымда чакыралар. Сез җырчы белән продюсер хезмәттәшлегенә ничек карыйсыз? Бәлки менә элегрәк җитмәгәндер шулай бер. Бәлки элегрәк заманнарда продюсер булган булса, чынлап та бөтен Рәсәйгә танырлык артист булырлык мөмкинчелек булган булыр иде. Продюсерлы җырчыларны, мин аларны бәхетле җырчы дип саныйм инде бер яктан. Чөнки алар бөтен бар яклап та, концерт ягына килгәндә дә, шул кием ягына килгәндә, җырлар ягына килгәндә, аранжировка ягына килгәндә, оештыру ягына килгәндә, барсына да ярдәмгә килә. Җырчы ул аңа иярсә дә, ул бу эшләрдән читтәрәк калып, вакыты күбрәк була дип әйтәсем. Административ вакытларны әзер концертларга барып җырлый. Билет сату өчен борчылмый. Менә җырларын язып бирәләр. Акча турында кайгыртасы юк. Менә мин үземдә продюсер да булмагач, миңа хәтта җырларын да үземә язырга туры килә. Чөнки инде сатып ала башласаң, җырлар тоже бик кыйммәт, аның әле сүзләре дә кыйммәт. Мин инде үземә җыр кирәк булганда,
bik uzak kına uylap oturup sözlerinde yazıp koyam. Hem indi Hazır ol modada. bik uzak kına arada kiyinde özüm. Demek after başkaruşı da ikensiz. Köp jırlar benim özüm. After başkaruşı. Mene siz prodüser dip aytdınız, men prodüser bolmagaç özüme sözlerde kiylerde yazarga to'g'ri keladi. Sizin bitin tecrübe ko'p. O'zingizning prodüser bo'lib ketasiz. Kelmay biror yosh artistni olib, ana mana o'zingizning xiyollaringizni, o'zingiz turmushingizga oshirmagan xiyollarni mana aning bilan oshirsangiz, necha kerak bo'lar edi ekan? Sinde var mı andı itilek? Yo'q, menda. Biznesda bo'lgaч. Eli Artyom O'zimizni prodüser deydi. prodüserlikka uylaganda bulup da bulmaz. Eli o'zimizga kerak edi ol prodüser degan kishi. Eli bir kimdir yaşlarını ko'rsatirga deb aytasiz bitinde. Olib ishlarga. Eli o'zimizda ko'rinib bitmagan. O'zimizni eli ko'rsatib bitirmagan. Demek hali sizden kelajakda kutirga kerak bir nindi shunday yangiliklar shulay bil. Elbette. Yangiliklar, yangi jırlar, yangi konsertlar. Mana yangilik degandan oldagi 10 yilda o'zingizning kelajagingiz turida silagiz hali narsalar kutirga bo'lasizlar mana. Men endi Necha ko'rasiz kelajagingizni? mening xiyolim jırlar bor, jırlar, yangi jırlar bor, bir kimde eshitmagan, tinglamagan jırlar bor. Şuşa jırlarga sifatlı kliplar tushirib, şuşa jırlarni radio, televideniye aşa xalqqa ko'rsatib, xalqqa eshittirib mening xiyolim. Anlaşıldı. Men özüm shunday kishi, men olg'a tava 10 yil ishini endi men plan qurib qo'ymayman. Men planni qurg'amagu bir otnaga, men shundayroq yashaydigan kishi. Olg'a tava. Muratnaga ko'p endi ul qo'y bir kishi kishkagina qara. Kishdan ertagagina qilishlarda bor aya. 10 yil, 15 yil ishinde deb aytasam kela, zaman o'zgarib turadi. Kundan kun o'zgaradi, dunyo o'zgaradi. Estrada turmushida o'zgaradi. Shulay. Ağım başqacha. Şu ağımdan ortqa qolmisha, olg'ada yezib ketmisha, nishiktir şu ağım bilan bir retdə barırız degan. Tamaşaçılardan ayrılmışı. Tamaşaçılardan ayrılmışa, eli şu 5 yil içinde eli tururman degan. Yarayım. Biz sizge esenlik, sağlık, tozalıq, baylıq dilep, mana barlıq xiyalarinizda turmushqa oshsin deb sizden bilan sağollaşabız. Kelasi uchrashuvlarga hali sizni zo'r sahnalarda, Tataristonda da, endi Şiit tubaklarida da ko'rishga nasib bo'lsin. Hurmatli tomoshabchilar, bugun bizda qonaqda Azamat Gaynanov ham Marsiliya, mana shu aytgani bek motorism esingizda qoldirasiz, hurmatli tomoshabchilar. Kelasi uchrashuvlarga hali sağollaşabız sizden bilan. All I share